Рахим. Альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, ва ман табиаху бил ихсани иля яумиддин, ва саллама таслиман каthира. Аллахумма салли аля Мухаммад, ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим, ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Аллахумма барик аля Мухаммад, ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахим, ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Барша аламнарны юктан бар кылган, һәрдаим безләрне нигъмәтләндергән, һәрдаим безләрне фазыйләтләренә ирештергән һәм дә шушы дингә китергән Раббыбыз Хак Субханаһу ва Тәгаләгә һәм дә сәна мактауларыбыз булсын. Һәм дә аның сөекле илчесенә, пәйгамбәренә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм дә аның сәхабәләренә һәм дә гаиләсенә Аллаһның рәхмәтләре һәм дә бәрәкәтләре һәрвакыт ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә менә шушы Зөлхиҗә аен безнең өчен мөбарәк кылса иде. Шушы айда кылынган барча гамәлләребезне, яхшылыкларыбызны кабуллардан кылып, безнең шушы изгелекләребезнең әҗерләребезне арттырып, безгә камил рәвештә ирештерсә иде. Шушы Корбан гаете белән сезне тәбриклим, җәмәгать. Алланың рәхмәте белән шушы гаеткә, бәйрәмгә бүген без кердек. Инде иртән шушы пандемия шартлары булса да, шушы карантин шартларында булса да, без намазларыбызны үтәдек. Мәчетләребез тулы иде, Алланың рәхмәте белән намазларыбызны кылдык. Вәгазьләр сөйләнде, хөтбәләр сөйләнде. Монда килеп инде түрәләр дә безне тәбрикләде, главабыз да килеп тәбрикләде, Алланың рәхмәте булсын. Һәм дә инде шушы корбаннар чалынды. Аллаһ Тәгалә шушы корбаннары да кабуллардан кылса иде. Һәм дә шушы бәйрәм көн, ул инде бер көн генә түгел, бәйрәм көн өч көн дәвам итә. 31 июль, 1 август һәм 2 августның ахшамына кадәр, ягъни кичкә кадәр шушы бәйрәмебез дәвам итә. Шуның өчен кешеләр корбаннарын менә шушы 2 августка кадәр, ахшам намазына кадәр инде чала алалар. Менә шушы көнне без, мусульман кеше, нәрсә эшләргә тиеш? Корбан гаетендә, Корбан бәйрәмендә шушы өч көн дәверендә кеше нәрсә эшләргә тиеш? Иң беренче инде ул пәйгамбәр кушканча зикерләрне әйтергә кирәк, тәкбирләрне әйтергә кирәк. Менә шушы көннәр безнең тәшрик көннәре дип атала, ягъни зикер әйтелә торган көннәр. Һәрбер намаздан соң мусульман кеше фарыз намаздан соң безнең көнлек 5 фарыз намаз бар. 5 фарыз намаздан соң инде доганы укымыйча, сразу өч мәртәбә тәкбир әйтергә тиеш кеше. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Ул инде 30 июльдән башланды иртәнге намаздан һәм дә 3 августның икенде намазына кадәр дәвам итә. Ягъни 3 август соңгы көн була. 3 августның икенде намазында соңгы тәкбир тәшрикне без әйтәбез һәм инде аннарысын тәкбир тәшрикләр әйтелми. Ләкин инде шуны да белергә кирәк, намазда гына тәкбирләр әйтелми. Инде кем тели, кемнең мөмкинчелеге бар, шулай ук калган вакытларында, мөмкинчелеге булган вакытларда да әйтү бик саваплы эштән шутлана. Һәм дә шушы тәкбирне әйтү Ул инде пәйгамбәрнең олы бер сөннәте. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аның мәгънәсе Аллаһ бөек, Аллаһ бөек. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд, Аллаһ бөек, Аллаһ бөек һәм Аллаһка бөтен шөкраналар булсын. Менә шушы зикер, ул инде бөтен мактау сүзләрен үзендә туплаган, җыйган. Шуның өчен бик олы сүзләр. Инде кем бу сүзләрне белми, Әйтә алмый, башка сүзләрен дә әйтә ала. Ла илаһ иллаллаһны кабатлый ала. Аллаһу акбар сүзләрен кабатлый ала. Әлхәмдулилла сүзләрен кабатлый ала. Субханалла зикерләрен, инде тәсбихләрен алып, шушы сүзләрне кабатлый ала. Аның әҗер саваплары бик олы. Икенчедән, корбан итләрне тарату. Менә шушы өч көн безгә бирелгән. Менә Рамазан гаете ул бит бер көн генә бәйрәм. Ә Корбан гаете өч көн. Ни өчен? Чөнки кешеләр беренче көнне иртә э, иртәннән алып инде шушы хайваннарны чалалар, сарыкларны, сыерларны, кәҗәләрне чалалар. Аннарысын инде шушы итләрне бер өлешен фәкыйрьләргә тараталар. Шулай бит, садака рәвешендә фәкыйрьләргә тараталар. Ләкин менә шушы өч көн эчендә таратып бетерү бик мөһим. Ни өчен дигәндә, чөнки фәкыйрьләрнең Мохтаҗ кешеләрнең шушы корбан чалларга мөмкинчелекләре булмаган, корбан итләреннән инде ашарга мөмкинчелекләре булмаган кешеләргә шушы гаеттә бүләкләү, аларга садака бирү, итләрне тарату бик мөһим. Чөнки алар менә шушы бәйрәмне инде хакы белән үтәсеннәр өчен, шушы иттән инде ашасыннар өчен, үзләренә ашарга пешерсеннәр өчен дип, алар да бәйрәм итсен өчен дип инде менә өч көн дәверендә таратырга кирәк. Һәм дә шулай ук өченчедән, бу көннәрне инде өч көн дәверендә кунаклашу, ярдәмләшү, сәламләшү, бүләкләшү һәм дә инде менә шушы күркәм холык күрсәтү бик мөһим. Инде безнең өч көн бирелгән, безнең кунакларыбызга, әти-әниләребезгә, туганнарыбызга, авылларыбызга кайтып, шунда сәламләшеп, матур гына бәйрәм үткәрү бик хуп һәм дә бик яхшы гамәл. Һәм дә инде күркәм холык күрсәтү ул гомумән бик яхшы гамәл. Инде гаеттә генә түгел, калган көннәрендә дә, калган көннәрдә дә, теге гаеттә генә яхшы кеше булдың да, калган көннәрне начарлыкка чумдың түгел. Калган көннәрне дә инде күркәм холык күрсәтү бик мөһим. Чөнки менә пәйгамбәрнең бер сахабәсе Абу Хурайра, олуг бер сахаба килгән дә әйткән дусты, "Әй пәйгамбәр, менә шушындый бер хатын бар ди, минем күрше. Ул ди, көннәре буе нәфил намазларын укый, фарыз намазларын укый, төрле сөннәт намазларын укый. Һәм дә инде төннәрен торып хәтта намазларын укый, аннары соң көннәре буе инде һәр көнне ул уразасын тота ди. Ләкин күршеләре аңардан зыян күрә. Алар турында начар сөйли, аларга бик каты дәшә, шундый каты бәгырьле кеше ди үзе. Кешеләр белән инде дус була алмый. Һәм пәйгамбәр әйтте, ул хатын җәһәннәмдә булыр дигән. Ул газапка ирешәчәк дигән. Инде аптырап калган Абу Хурайра. Ничек инде ул намазларын да кыла, әле өстәмә намазларын кыла, өстәмә уразасын тота. Ләкин пәйгамбәр әйткән, ул җәһәннәмдә була. Ни өчен? Чөнки безнең намазларыбыз, безнең уразаларыбыз Аллаһ белән мөгамәлә. Аллаһ белән безнең булган гыйбадәтебез. Ләкин инде тагын да Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә сорый, бездән безгә нәрсә куша? Кешеләр белән яхшы мөгамәләдә булырга, кешеләргә күркәм холык күрсәтергә, кешеләргә яхшы сүзләр сөйләргә. Әгәр дә ул булмаса, Аллаһ Тәгалә ул нәрсәләрне инде гафу итмәскә мөмкин. Әгәр дә кешеләргә зыян китерәбез икән, һәм кешеләрнең рәнҗешләре булса, кешеләр нәрсәкәй үз хакларын кыямәт көнендә таләп итәргә мөмкин. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә ул таләпләрне җавапсыз калдырмый. Рәнҗегән кешеләрнең догаларын җавапсыз калдырмый, мазлум кешеләрнең догаларын. Шуның өчен ул җәһәннәмгә керергә мөмкин, Аллаһ сакласын. Ә инде башка кеше бар ди, Абу Хурайра дәвам итә. Башка бер хатын бар ди. Ул фарыз намазларын гына кыла ди. Шушы Рамазан аенда гына уразасын тота ди. Ягъни өстәмә намазлар, өстәмә уразалар тотмый ди. Гыйбадәтләр кылмый ди, әллә ни. Ләкин ул инде күршеләре белән дус ди, күршеләре белән яхшы мөгамәләдә, ул җәннәттә булыр дигән. Ягъни фарыз намазларын кылса да, фарыз уразаларын гына тотса да, яхшы күркәм холык безне җәннәткә илтә. Шуның өчен Гает бәйрәмендә дә, калган көннәрендә дә без яхшы булыйк, яхшы мөгамәләдә булыйк, кешеләргә каты дәшмик, кешеләр белән дус булыйк. Аллаһ Тәгалә шушы Корбан гаетен мөбарәк кылып, шушы Корбан гаетне сезне тәбриклим. Аллаһ Тәгалә кылган, чалган корбаннарыгызны, кылган барча изгелекләрегезне кабуллардан кылса иде. Акулю ма тасмаун ва астагфирулла ли ва лакум. Субханакаллахумма бихамдик. Нашһаду ан ла илаһа илля анта настагфирука ва натубу илейк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.